Robert, sen nega söylöşmegene oturasın? Güzel. Sen nega şunday yomansın? Güzel. Ne boldu soň? Güzel. Bu bizning yangiliklarning soňgy çıkarılışı. Aytdim men sana mine vaksina ýasatyrga kerek dep. Ondan tugul indi. Hatta vaksina ýasatyrga kerek indi. Ondan tugul. Ya, sebebi nide alaýsan? Оказывается, bir atna elik bulgan yangiliklarni bugün silew. Bir kızık tugul eken ol. Elbette indi. Былтыр bulganny byýyl süýlemýär bit indi. Quraly seni bilen köp işlep birinji tapyr şunda akıllı fikir iştem. Men senin bilen köpme işlepde akıllı fikir işitkenim ýok äli. Süýle. Yarar, hazır işleýbiz indi. Ýok eken akıllı fikirler ýok eken. Gaýparybyz işleýbiz. Yangiliklar kaldı eken birinçesi. Нәрсә карыйсың син анда? Sen de qara da. Özüň şoňa inanırsan. Яңалыкларга күчек. Бар икән. Bar eken. Göresilerimiz. Иң мөһим хәбәр. 22 ноябрьдән QR коды һәм медицина күрсәтмәсе булмаганнар җәмәгать транспортына да керә алмаячак. Вакцина ясату өчен вакыт шактый бирелде. Аннан файдаланмаганнар җәяү атлаячак. Кызганыч, нәкъ менә шушы вакытка электр самокатлар арендасы да төгәлләнде. Димәк, алардан да кулланып булмаячак. Бір-бірімізді қарамайлар бетін оқығанбыз. Роберт, хәтерлисеңме, бер вакытны син бер яңалыкны 20 тапкыр укып та яздыра алмаган идең. Соң 21-сендә яздырдым бит. Халыкка кызык түгел бит инде. Ничәнче тапкыр яздыргандан соң, алар бар-бер күрми бит аны. Сен көкәй чәйнәп утырган буласың. Үзел, хәтерлисеңме? Студияга килгәс, шишене бирәхәтләнеп, бында биешеп, йөгерешеп, акырышып йөрде. Хәтерлисеңме син аны? Юк, хәтерләмим. Сен түгел инде. Оператор емесің ул. Башка оператор емесің ул. Мен. 6 ноябрьдә Татарстан Дәүләт Советының Республика Конституциясын кабул итүен билгеләдек. Ватаныбыз үсеше тарихында мөһим көн иде ул. Андый тарихи вакыйгаларны онытмасак иде. Тагын җан исәп вакытында татарлар дип язылыгыз. Татарлар. Güzel. Bu bizning яңалыкларның соңгы чыгарылышы һәм соңгы яңалыгы. 2 елга нәтиҗә ясап, менә бу соңгы яңалыкны кем укыр микән? Әлбәттә мин. Нишләпсен? Чөнки минем чират. Без кибеттә түгелдер бит инде чиратта бастырырга. Әйдә. Барыбер мин укыячакмын. Әйдә суйфа. Ну, әйдә. Әйдә. 1 2 3. 1 2 3. Шул ук вакытта 4 ноябрьдә Халыклар бердәмлеге көне илебезнең иң яшь бәйрәме искә алып үтелде. Шул ук вакытта зур илдә без барыбыз да дуслар, әмма халык санын алуда татарлар дип язылыгыз. Яме? Ну, әйе, ул просто ул елак. Озын кулак. Барыбер үз теләгәнне эшлим бит. Güzel. Шуның белән вәссәләмдер инде. Тамашачы белән саубуллашырга кирәктер. Киләсе чыгарылышыбыз безнең пәнҗешәмбе көне чыгар. Чөнки нәкъ менә шул көнне яңалыкларның өченчесен уздырабыз. Туктат. Соңыннан 7-сен дә уздырырбыз. Туктат. Вәсимәләр, рәсимнәр, низамнар, вадимнар, динарлар, рузәлләр, разилләр. Лайк куйыгыз инде яме. Үзенә караш. Туктат. Бу циркны туктатырга кирәктер дип уйлыйм мин. Һәм инде тамашачыга шундырысын әйтергә кирәк. Чөнки нәкъ менә Алла бирсә бер атнадан соң, ягъни душанбе көнне сезне яңа форматтагы бер шоу көтәчәк. Яңалыклар түгел дип аталачак. Исеменә туры килә. Үзегез күрерсез, үзегез хәл итерсез, үзегез бая бирерсез. Әссәламу алейкумнар. Сау булып торыгыз. Сау булыгыз җәмәгать.